Улы Батырас авылында янәдән ширкәү шыңы яңгырыячак. Храмны төзекләндерү эшләре 3 ел элек шушы авылга кайтып йөрүче Юрий Рябов тәкъдиме белән башлана. Бүген исә Аллах йортында литургия узды. Здесь впервые за 100 лет произошла литургия, божественная литургия. А литургия в церковной нашей жизни – это кульминация вообще всей нашей жизни. Поэтому сегодня люди собрались, и вместе все приобщились святых христовых тайн. Это для христианина самое значимое событие вообще в духовной жизни. Литургиягә Улы Батырас халкы гына түгел, күрше тирә авылларда яшәүчеләр дә килгән. Алар да җирлектә олы куаныч, Аллах йорты барлыкка килүенә сөенә. Все хорошо, душа поет. Радуемся, что вот делают, радуемся. Спасибо всем. До того рада, когда приезжали сюда, да, у нас слезы были от того, что деревья росли на этой церкви, да. А сейчас у меня слезы от того, что возрождается эта церковь. Идет уже служба, уже несколько раз. Народ идет. Авыл башындагы Михаил Архангель храмы 1887 елда төзелгән. Совет власты чорында ул ябылуга дучар була. Храм түбәсендә еллар дәвамында үлән кеше биеклегендәге агач куакларга кадәр үскән була. Яңартучылар Аллах йортының һәр детален саклап калырга тырыша. Яңарту эшләренең башында Юрий Рябов тора. Слава Богу, мы покрыли алтарь временной кровли. Мы к этому тоже шли. Это у нас было запланировано. Сейчас мы среднюю часть храма, как видите, вот уже начали закрывать, тоже временной кровлей. Вот, до этого сделали мы купол. Вот, тоже все заштукатурили, отделали его. И сейчас вот у нас планы доделать до осадков, до осенних, до зимних осадков, закрыть вот эту все-таки среднюю часть. Ширкә утыргызылып күпләрне үзенә җыяр дип өметләнәбез. Аның элекке мәхәббәтлеген кайтару өчен шактый күп тырышырга кирәк әле. Бинаның эчке ягында башкарыласы эшләрдә хәйран. Шуңа күрә Юрий Рябов изге күңелле иганәчеләрнең ярдәмен көтә. Аның планнары зурдан. Алга таба бина янәшәсендә ирләр монастыры төзергә дә уйлый. Адилә Борханова, Денис Сыпатов, Зей хәбәрләре.